Оршаның 5-ші гимназиясы. Бик дулкынландыргыч күренешләр. Әфәрин, егетләр һәм кызлар. Нинди дулкынландыргыч күренешләр. Оршаның 5-ші гимназиясы. Сіңлем? Сіңлем? Бірнеше сөз генә әйтегез әле. Сезнең исемегез ничек? Азиля. Азиля ничәнче класс? 8. 8 класс. Оршаның 5-ші гимназиясы, шулаймы? Әйе. Менә сез бүген нинди хисләр кичерәсез? Русча әйтсәгез дә була, татарча әйтсәгез дә була. Такие трагичные. Волнуете вы Да, сегодня? волнуйтесь. Очень даже такой праздник, да? А вы первый раз вышли так? Первый раз. Первый раз. А вам нравится? Да. Да? И скольки вы тут? Во сколько вы пришли тут? Мы здесь 8. С 8 часов, да? Какие пожелания у вас? Чтобы Такого не войны повторилось. не было. Правильно. Молодцы.